الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, Ebu Darda isimli sahabeden rivayet kılana "Ma min şeyin fil mizani esqalu min husnul hulukdi." Mizandadı, ölçevdedi, en ağır ameldi, en ağır izgilikti, ul көркәм холык булачакты. Бу хадис безнең Абу Дауд, Тирмизи җыентыгында килә, сахих хадисләрдән. Нәрсәне аңлата? Менә бу кешенең күркәм холыгы, әдәплелеге кыямәт көнендә амәлләребезне үлчәгәндә иң авыр үлчәүебезне баса торган изге гамәлләрдән була ди. Бу күркәм холык, әдәплелек ул ике төргә бүленә. Беренчесе, аның иң әһәмиятлесе ул әдәплелек, күркәм холык кем белән? Аллаһ Тәгалә белән. Без иң беренче әдәпле булырга тиешбез Аллаһ Субхана ва Тәгалә белән. Чөнки ул безне шушы дөньяга барлыкка китерде. Ул гына безне нимәтләрен биреп, ризыкларын биреп тора. Без аның җирендә йөрибез, аның һавасын сулыйбыз. Һәм шуның өчен иң беренче чиратта без аның белән әдәпле, күркәм холыклы булырга тиешбез. Ничек итеп, нәрсәдә чагыла менә бу әдәплелек? Иң беренче һәрбер гамәлебездә, һәрбер гыйбадәтләребездә без ихлас булырга тиешбез. Нәнен генә гыйбадәтне алсак та, біз аның ризалыгы өчен башкарырга тиешбез. Кешеләр өчен түгел, дан казану өчен түгел, шушы Раббымның ризалыгын алыр өчен. Һәм инде аңа гыйбадәт кылганда бүтән иләһләргә табынмау. Бу иң зур әдәпләрнең берсе булып тора инде. Кеше бит ул мин мусульман дип Аллаһка гыйбадәт кылып, намаз укып, бүтән иләһләргә дә табынырга мөмкин. Һәм ул андый кешеләр юк түгел, ул бар. Мәчеткә дә йөри, намазда шул вакытта инде бер авырлыгы булса, кулын төшереп сихерчеләргә бара, сихерчеләрдән ярдәм сорый. Яки анда үзен инде мусульман саный, берәр кешене изгеләштереп, шушы күтәрелгән бер тақвалы бәндә дип, аны күмеп куйгач, аның кабрендә теге мавзолейлар төзеп, табына башлыйлар, каберлегеннән таваф кыла башлыйлар. Һәм бу кеше инде үзен мусульман санаган булса да, шушы каберлеккә барып, шушы Аллаһ Тәгаләдән сорыйсы урынга, шушы мәйеттән сорый. Аннан мөрәҗәгать итә, бик тақвалы, бик изге кеше, ул Аллаһка якындыр, ул ярдәм итә алыр әле дип, Аллаһтан сорыйсы урынга шуңа тәвәккәл кыла, шуннан сорый. Бу бик зур әдәпсезлек булып тора. Аллаһтан башка бүтән мәхлукларга мөрәҗәгать итү, дуга кылу, тәвәккәл кылу, Аллаһка тәвәккәл кыласы урынына акчага тәвәккәл кыла, Аллаһтан өмет сорыйсы урынына менә шушы дусларына, туганнарына өметләнә. Һәм бөтенесе менә шушы Аллаһ Тәгалә белән безнең кылган әдәпсезлегебез. Шуңа күрә менә бу иң беренче әдәплелек ул Аллаһ Субхана ва Тәгалә белән. Чөнки калган икенче төре әдәплелекнең инде ул кешеләр белән, Аллаһ Тәгаләнең куллары белән әдәплелек. Әгәр дә менә шушы беренче төр әдәплелегебез безнең әдәпсез булсак, безнең икенче төр әдәплелегебез безгә ярдәм итмәячәк. Ягъни шушы мизаныбызда коткармаячак. Шуңа күрә менә ике әдәплелек тә булырга тиеш. Менә бу күркәм холыгыбыз, әдәплелегебез икесе дә булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә белән дә ихластан бер үзенә генә аның ризалыгы өчен генә гыйбадәт кылу булса, бары тик аны хакыйкый илаһ итеп алып, аның үзенә генә гыйбадәт кылу булса, икенчесе инде кешеләр белән яхшы мөнәсәбәттә булу. Кешеләр белән мөнәсәбәт итү, күркәм холык, әдәп тиек, аңа нәрсәләр керә? Ул инде беренче йомшаклылык, кешеләр белән мөнәсәбәт кылганда кызып китмәү, ачуыңны саклау, ягымлы булу, мөлаем, көләч йөзле булу, һәм инде рахимле булу, аның теге сиңа начарлык эшләсә гафу итә белү. Алар берәр явызлык кылса, инде начарлык кылса, сабыр итү, аларның ярдәмчел булу, кешеләргә берәр ярдәм сорап килсәләр, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям Әнис ибн Малик әйтә бит, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямның хезмәтчесе бер качан да юк тимәде ди. Без дә шушы
күркәм холыклы булырга тиешбез. Ни генә ярдәм сорамасыннар, әгәр дә безнең аңа көчебез җитә икән, мөмкинчелегебез бар икән, без булышырга тиешбез инде. Гадел булу, шуннан соң гади булу кешеләр белән. Бу бөтенесе инде шушы кешеләр белән мөнәсәбәт итә торган кайбер әдәплелекләр, күркәм холыклар инде. Һәм бу әдәплелекне, күркәм холыкны без каян алабыз? Каян алырга тиешбез? Без моны алабыз иң беренче чиратта Раббыбызның китабыннан, Коръәни Кәримнән. Икенчесе инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шушы без өйрәнә торган инде хадисләреннән. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шушы Коръән белән үзенең тормышында яшәп күрсәтте. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә дә иннәка ла хулукин азим ди. Иннәка ла аля хулукин азим ди. Син шундый бик күркәм холыклы идең ди. Һәм Айша радиллаһу анха анабыздан сорагач та Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның әдәбе шушы холкы нинди иде? Аның холкы, әдәбе ул Коръән иде. Менә шушы әдәпне безнең ислам әдәбен диек инде. Менә бу бите санап киттек, мисаллар кайберләрен генә санадык инде. Бу сабырлык булсынмы, ачык йөзле булсынмы, бөтенсендә без алабыз, өйрәнәбез шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның юлыннан, тормышыннан инде. Һәм инде менә шушы күркәм холыкны без үзебездә булдырырга тиешбез, чөнки без үрнәк булып торабыз калган кешеләргә. Чөнки без исламның күрсәткечләре. Безгә карап инде динебезгә хөкем чыгаралар. Калган диндә булмаган кешеләр. Әгәр дә без менә шу әдәп сыйфат, күркәм холыкны, әдәпне үзебездә булдыра алсак, без инде күпмедер микъдарда үзебез өлешебезне кертәбез шушы дингә чакыруда. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның әдәбен, күркәм холыгын күреп кенә бер нәрсә әйтмичә әлеме? Шу үрнәген генә күреп кеше исламга килә иде. Кызганычка каршы безнең шундый хәлебез, безнең әдәбебезне күреп бездән качалар, ерагаялар. Бу уйларга кирәк. Һәм менә шушы күркәм холыклы булу инде, әдәпле булу, ул бу дөньяда да, икенче ахират дөньяда да безне бәхеткә илтәчәк. Чөнки бу дөньяда бәхетле булабыз кешеләр белән муамәлә кылганда. Чөнки әгәр дә без йомшак булсак, гадел булсак, безне Аллаһ Тәгалә бәхетле итәчәк. Һәм кыямәт көндә ничек бәхетле булабыз? Менә шушы хәдистә, бүген өйрәнгән хәдистә, мизаныбызда, үлчәвебездә иң авыр гамәлләрнең берсе булачак, шушы әдәбебез инде. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә Коръәндә дә шушы әдәпле булырга өнди, һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямны үрнәк алырга куша. Али Имран сүрәсенең 159 аятында әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга инде мөрәҗәгать итеп әйтә: Аллаһның рәхмәте белән син өммәтеңә йомшак күңелле һәм шәфкатьле булдың ди. Әгәр дә син инде начар муамәле һәм каты күңелле булсаң, әлбәттә синең тирәдә беркем дә булмас иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямны монда Коръәндә сыйфатлана, ул йомшак күңелле, мехрибанлы, шундый кеше булуы турында. Әгәр дә син каты булсаң иде кешеләргә, синнән бөтенесе дә борылыр иде, синнән китер иде. Һәм шуңа күрә менә без дә динебезне шундый йомшаклык, матурлык белән кешеләргә җиткерә алсак, алар да менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга ияргән кебек динебезгә иярәчәкләр. Әгәр дә инде без каты булсак, аларга анда начар муамәлә күрсәтсәк, алар ничек Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, алар синнән борылырлар иде, китерләр иде, диннән китәчәкләр. Һәм тагын бер иң зур әдәплелек Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә, ничек безгә кешеләр белән муамәләт кылырга. Фусилат сүрәсенең 34-35 аят, менә моны тыңласак, бик гаҗип аят бу, һәм бик авыр моны эшләргә. Әмма ләкин Аллаһ Субханаһу Тәгалә моны безгә шундый матур итеп тасвирлый: ولا تستوي الحسنة ولا سيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم دي. Иң беренче әйтә, яхшылык белән явызлык бер тигез булмаслар ди. Нәрсә дигән сүз? Менә бу начарлык белән изгелек, яхшылык бер тигез булмаслар ди.
Маңа шулай күркәм холык була. Аллаһ Тәгалә каршында начар холыклы, бозык күңелле кеше белән әдәпле, күркәм холыклы, михрабанлы, йомшак, әдәпле кеше бер тигез булмаслар ди. Һәм шулай Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр сиңа ди берәү явызлык кылса ди, сиңа карата берәрсе начарлык эшләсә ди, сине кимсетсә, рәнҗетсә ди, син аңа җавап итеп яхшылык белән кайтар ди. Безнең татарларда да бар бит мәкаль. Таш атсалар аш белән җавап бирделәрме әле? Яхшылык белән кайтардылар. Шулай бит. Бу аятта шуңа чакыра, аңа җавап итеп яхшылык белән кайтарды. Начарлык белән кайтармады. Аллаһ Тәгалә безгә Куръанда әйтә, начарлык эшләсәләр нәрсә ди? Яхшылык белән кайтарды. Һәм аннары ди бер-берегезгә якын дус булырсыз ди. Кем белән дошманлаштың? Кем сиңа начарлык кылды? Сиңа яхшылык белән кайтарсаң ди, бер-берегез белән якын дуслар булырсыз ди. Чынлап та бит, берәр кешегә тормышта да булганы бар бит. Һәрберебездә бәлки булгандыр ул. Бер кеше сиңа яки син начарлык кылдың да, ул сиңа яхшы итеп кайтарды икән, син күңелең җибеп төшә. Карам, яңа ничек итеп начар сыйфат белән килгән идем, катылык белән, йомшаклык белән кайтардың дип, үзеңнең дә теге аңа кара мөнәсәбәтең үзгәрә. Һәм инде ахыр чиктә дуслашып та китәсең. Һәм Аллаһ Тәгалә вәгъдәсен дә тора, ул әйтә, дуслар булырсыз ди. Моны бит Аллаһ Тәгалә әйтә, ул бит безнең психологиябызны, безнең нәфсебезне яхшырак белә, чөнки ул безне барлыкка китергән. Шуңа күрә, әгәр дә начарлык кылсалар, яхшылык белән кайтарабыз икән, без ул кеше белән дуслашырга мөмкинбез. Әле дуслашып кына түгел, якын дусларга әйләнәсез ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Әмма дә ләкин нәрсә ди Аллаһ Тәгалә шул ук вакытта, ләкин бу эшне ди һәр кеше эшли алмас ди. Мәгәр чын сабыр булган мөэминнәр генә эшли алалар ди. Һәм явызлыкка каршы изгелек итү һәрбер кешегә бирелмәс ди. Мәгәр олуг бәхетле кешегә генә бирелер ди. Бу сыйфат ди Аллаһ Тәгалә. Моны һәрберебез белә, үзебезгә дә бик авыр име? Берәр начарлык китерсә, аңа бик авыр яхшылык белән кайтарга. Ким дигәндә, я акрашакбыз, әле иманыбыз заиф булса, сүгенеп тә җибәрергә мөмкинбез. Иманыбыз инеп чыккан булса, кыйнап та утырырга мөмкинбез. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә үзе дә әйтә, әмма ләкин бу ди мондый сыйфат белән бик әз генә кеше ди сыйфатланыр ди. Бик әз кеше генә эшли алыр ди мондый сыйфат ди. Әмма ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә ди? Әгәр дә шундый сыйфат белән сыйфатлансаң, инде ди бик бәхетле кеше булачаксың ди. Һәм инде шушы кеше душман белән инде дуслашырсың ди. Һәм икенче аятта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Вал-вазн яумайзин ал-хак" ди. Һәм шушы үлчәү, безнең изгелекләребезне үлчәнә торган үлчәүбез кыямәт көндә ул хак ди. Һәм ул гадел итеп үлчәнер ди безнең гамәлләребез кыямәт көндә. "Фаман сaqуlat mawazинуху фаулайка хумул муфлихун" ди. Кемнең үлчәүе ди авыр булыр ди, ул кеше уңышка ирешәчәк ди, ягъни кыямәт көндә, ягъни җәннәткә керәчәк ди. Шушы дәлил булып тора өчен безнең кыямәт көнендә шушы гамәлләребез үлчәүгә салынып үлчәнер кыямәт көнендә. Шулай бит? Без моңа иман китерергә тиешбез кыямәт көн үлчәүенә. Бер ягына начар гамәлләребезне куялар, икенче ягына изге гамәлләребезне куялар. Һәм менә шушы аятта әйтә, әгәр дә изге гамәлләребез, яхшы гамәлләребез инде безнең авыр булып чыкса ди, ул кеше инде уңышка ирешәчәк ди, ягъни җәннәткә керәчәк. Әгәр дә инде авыр булмаса, начар ягыбыз инде үзенә аударса инде, бу вакытта инде уңышка ирешмибез. Алла сакласын, инде җәһәннәмгә дә керүебез бар. Шуңа күрә менә бу изге гамәлләр кылу, күркәм холыклы булу инде шушы бер сәбәп булып тора җәннәткә керергә дә. Шушы мизаныбызда үлчәүебезне басырга. Һәм инде шушы дөньяда, ахирәттә бәхетле яшәтә. Һәм инде душманнар белән дә, начарлык эшләгән кешеләр белән дә дуслаштыра икән безне. Бу аятны гына алсак, бик гаҗәеп аят бит. Сиңа начарлык эшләсәләр, яхшылык белән кайтар ди. Бик якын дусларга әверелерсез ди. Әмма ләкин бик әз кеше генә эшли алыр ди. Уйлансаң бит, ни тирән мәгънәле аят бу. Ничек тәэсир итә? Әмма ләкин кызганыч хәзер көндә андый кешеләр бармы икән? Әмма ләкин булмаса да, без менә шу аят белән
вәгазьләнеп, без үзебездә шундый сыйфатны булдырырга тиешбез. Безнең татар халкында ул макал бар. Шуңа күрә һәм Аллаһ Субхаһу Тәгалә икенче бер аятында әйтә, Араф сүрәсенең 199-нчы аятында: "Хузил афа ва'мур бил урфи ва'арид анил җаһилин" ди. Аллаһ Субхаһу Тәгалә нәрсәдә рәхимле, гафу итүчеләрдән булды. Һәм һәр вакытта яхшылыкка өндәде, һәм наданнардан, шушы әдәпсез кешеләрдән ерак торды. Менә монда беренче кешеләрне гафу итүчән булды. Рәхимле булды кешеләргә карата. Һәм гел яхшылыкка гына өндәде. Үзең дә яхшы гамәлләр кыл, һәм яхшылыкка гына өндәде. Яхшылыкка өнди ала, гафу итә ала, рәхимле була ала, менә шушы күркәм холыклы, әдәпле кеше генә. Һәм нәрсәдә кемнәрдән ерак булды? Менә бу наданнардан, әдәпсез кешеләрдән. Чөнки әдәпсез кеше белән якын булып, аның белән йөреп, менә шушы наданнар белән, алар сиңа тәэсир итә, синең дә әдәбеңне, синең дә күркәм холыгыңны буза. Анда күпмедер вакыттан соң бәрбер сиңа тәэсир итә башлый ул. Мәсәлән, күп итеп сүгенә торган кешеләр белән бергә эшли башлыйсың икән, әзме күпме башта инде син бик авыр булачак, колагыңны кисәчәк, әмма ләкин тора бара яланашасың, игътибар итми башласаң, үзең дә сүгенә башлыйсың. Яки эшеңдә анда дусларың бар икән, салырга яраткан, башта инде ачуың чыга, әйтеп карыйсың, әмма ләкин гел эштә салып утыралар икән инде. Аннары күнегәсең, Алла сакласын, инде күпмедер вакытта үзең дә шулар белән сала башларга мөмкинсең. Һәм бу гомумән шушы мәсьәләләр генә кагылмый, сүгенү генә түгел, бөтен нәрсәләргә. Әгәр дә дусларың, синең бер эшли торган җәмәгатең шундый начар кешеләр була икән, бәрбер аның тәэсире булачак сиңа да. Чөнки Аллаһ Субхаһу Тәгалә зирәгә генә әйтмәсә, монда андый кешеләрдән ерак булды. Бу безнең сүзләр түгел, без уйлап чыгам. Бу Аллаһ Тәгаләнең сүзе, ул яхшырак була безнең кешеләрнең нәфсен. Һәм шуңа күрә, әгәр дә без инде бу дөньяда да рәхәтлектә, иминлектә, бәхеттә яшисебез килә икән, кыямәт көнендә дә безнең үлчәвебез авыр булуын теләп, уңышка ирешәсебез килә икән, без шушы күркәм холыклы булырга тиешбез. Иң беренче Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә белән, һәм инде кешеләр белән дә. Шул вакытта мизаныбызда инде изге гамәлләребез авыр булачак. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнән сорыйбыз, шушы мизаныбызда изге гамәлләребез авыррак булып, күбрәк булып, уңышка ирешеп, җәннәт әһелләреннән булырга насыйп әйләсен. Һәм бу дөньяда да дошманнарыбыз булмыйча, бары тик бер-беребез белән дус булып, бәхет сәгадәттә яшәргә насыйп әйләсен, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Субханакаллаһ бихамдика ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.